Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган биюче, акробат, Татарстанның атказанган артисты Шамил Галиев. Шамил әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез, Данил. Шамил әфәнде, сез тумышыгыз белән, ялгышмасам, Лаеш районы Татар Янтыгы авылыннан. Әйтегез әле, балачакта сез нинди малай идегез? Шук идегезме, тыйнак идегезме, әйбәт укыдыгызмы, уртачамы, начармы? Һәм гомумән артист булу хыялы бар идеме балачактан? Дөресен әйткәндә, мин балачактан шук булдым. Тыйнакта булдым. Аны ничек аңлатырга була? Дөресен әйткәндә, без бит Советлар Союзы чорында үскән кеше, без инде бик күп балалы кешеләр, семьядан да, инде мәктәптә дә белән бу укучы кешеләр күп булды. Инде әйтәсе килә, шук без үзебезчә генә шугыйк. Урамда уйнаганда гына, ә мәктәптә без тыйнагыйк. Уку мәсьәләсенә килгәндә, без урыслар әйтмешә твердый эшкә укыдык инде. Нык эшкә. -4 эшкә инде. Безнең инде улагытта күп авыл балалары, шул бер кеше, ике кеше отличник булырга может, отличница инде, ударниклар инде 4-5 кеше калган, аның 25-е эшле 4-легә укый торган балалар инде. Инде Татар Янтыгы авылы һәм Лаеш районында әйтеп киткәндә, мин бик үзенчәлекле семьяда үстем. Рабочий семья инде эшли торган. Әти минем гомерем буе ат карады. Яни минем доярка булып эшләде, аннары разнорабочий инде, колхоз крестьяннар инде. Әйтәсе килә мәктәптә, без укыган вакытта бик күп укыдык. Безнең вакытта авылда Татар Янтыгы авылында 284 җырт бар иде. Без 84 елда укып бетереп киттем мин 10 классны. Безнең авыл үзенчәлекле нык табигатьле матур җирдә утыра. Безнең үзебезнең 5 кенә чишмәбез бар. Урта авылның уртасыннан җылга ага. Безнең класс җитәкчеләребез, Фагыйр апа, директорыбыз, Наҗия апа, Рафига Бизавуч, алар бүген көндә исән әле, кем генә мәрхүм, апа безнең класс җитәкчебез. Мәктәптә без бик тату, матур үстек. Дөресен әйткәндә, безнең класста бөтенесе малайлар бик зурлар булып үсте. Ул Шамил, ул Миннур, Газинур, Зөфәр, Захир, Рәшид, алар зур булдылар. Ничектер алар бүген көндә аларның буйлары 1.80 м, 1.85 булды. И алар мине ничектер саклап йөрттеләр теге яфрак кебек генә. Мин инде саклан дигәннән теге кыз бала кебек булмадым, мин шустрый булдым теге дөресен әйткәндә. Мин бик әйбәт 74 елдан 84-кә кадәр бик әйбәт чорда укып чыктым. Мин бик рәхмәтле үзебезнең авылыбызга, җитәкчебезгә, әниләремә, әтиләремә, һәм инде әйтәсе килә, уйнаганда да мин үземне бер кашанда әбәҗәт иттермәдем. Ни өчен? Кыерсыттырмадыгыз. Кыерсыттырмадым бер кашанда. Дөресен әйткәндә, минем мәктәп дусларым, классташларым бер кашанда нитмәде. Аннары улагытта шундый чор булды. Мин аны без классташлар белән иң тату, менә без бүген көндә безнең группа бар. Без 17 еллык үткәрдек, 20, 25, 30, 35-не һәр җылны. Безнең кебек класс по-моему тату юктыр дип әйтәсем килә. Безнең группада. Без һәр вакытта да менә минем Шамилем бар име. Ул минем классташ, авылда тора. Ул минем классташта, туганымда һәм адашта. Ул миңа һәр вакытта әйтә: "Шамил, синең кебек горурланабыз, синең белән горурланабыз. Синең кебек кеше юк бу дөньяда" дип. Мин аны бик хөрмәт итәм. Аны гына түгел, бөтен классларымны минем 25 ел юбилейга да, 50 яшьлек юбилейга тутырып, чәчәкләр алып килеп, бүләк итеп, матур дип сүзләр әйттеләр. Мин аларга бик зур рәхмәтле, авылыма җанды инде. Зур рәхмәт аларга. Шамил әфәнде, менә сез үзегезнең бер әңгәмәгездә мин үземнең буем турында уйлаганым юк, мин аңа игътибар итмим дип әйтәсез. Шулай да менә үзегез әйтмешли, менә балачак вакытыгызда, мәктәп елларында, үскән елларда андый уйлар килми калмагандыр. Ни өчен менә минем классташларым үзегез әйтмешли метрда 82 метрга кадәр үсәләр? Ни өчен мин булай дигән сорауны үзегезгә биреп карамадыгызмы? Булды бу. Дөресен әйткәндә, ул бәсеме 14, 15, 16 яшь вакытлар туры килде. Самим менә теге комсомолга, ул вакытта комсомолга керәсем битендә име, 22 апрельдә Ленин бабайның туган көне инде ул. Шул вакытта бөтенесе зурлар, исен комсомол. Октябрьдә пионерда сизелми балачак белән. Тегеләр уже зурлар, аларга уже метр 65, син һаман шул кичкенә. Инде ни керә әзрәк кенә теге мәхәббәт ни кирп китә бит теге алар кызлар исе керә башлый. Кызлар исе керә вот дөрес әйткәндә, алар уже кызлар белән җыри башлый, син тоже уйлыйсың битендә ничегрәк шулай дип. Иш уже бер 9-10 класс укыганда караганда миңа әзрәк кенә шундый ни керде инде. Борчу керде. Борчу керде, ничек алар уйса мин юк. Но минем беләсезме, әйтәсе килә бит. Минем әтинең
әтем мәрхүм, мен 11 яшьтә үлеп китте ул, авырып. Әйтәсе килә, 6-7 яшьләре мин әле мәктәптә укымый идем. Яз көне былчырак вакыт, әти ташкы бирде, уйнап йөрим. 2 малай килде тоже. Мин вакытта уйнаштырга аламыдыр инде, мен хәтерлим. Алар миннән 2 яшь кичкенә 69 елгылар алар. Рафик белән Фәнис килделәр дә, без нәрсәдер булдыкта, мин ташкын ала башладылар, суга башладылар. Булар мине икәүләшеп җыктылар, короче. Алар буйлырак, 5 яшь булса да, миңа 7 яшь әле мин керәсен генә бит әле кызга. Миңа 7 яшь тулган уже. Соктар да мин кирдем дә әтигә әйтәм. Әтем әйтә, мине соктылар. Менә шушы әтинең әйткән сүзе гомеремдә дә онытылмыйм. Ул миңа, наверное, менә шушы вакытында әйткән Ходай Тәгаләнең әйткән сүзе. Улым, син кечкенә түгел. Син зур. Әгәр дә көчең җитми икән, тот та былчыракмы ул, агачмы ул, нәрсәме, тот та сук, үзеңне әбҗәт иттермә. Һәр вакытта сине хөрмәт итәчәкләр дип әйтте. Менә шул миңа 7 яшьтә кертеп калды. Аның әйткән сүзе шушы мәктәптә дә мин үземне әбҗәт иттермәдем. Ни өчен? Минем шул сүз керде. Ул миңа йөрәгемә ятты. Миңа хәзер бүгенге көндә 53 яшь, февральдә тула 54 яшь. Менә ул һаман минем менә шушында, һәм шушында ятты ул. Ягъни ул сезгә гомергә яшәү девизы булды. Ие. Шуңа күрә мәктәпкә кергәчтә мине шундый шук икәнемне белделәр. Мәктәптә мине каршы алгачты шушы малайлар, даже үземнән кичкенә булган малайлар да кыйнарга тырышсалар да, мин аларга тоттырмыйдым. Мин бик шундый шустрый чабадырым. Ну без тыйнагыйк, без өстәлдән, парта өсләренә урындыктан чабып җөрмәдек, ләгәдәргә. Ну, әйттеләр бит, ул мәктәптә 1-2 кеше була. Бер буклы сыер бөтен көтүне буклый. 1-2 була инде ул мәктәптә, класста да. Бездә андый булмады. Без тыйнак булдык. И безнең әйтәсебез килә, шушында да шундый кешеләр булып, аларны линейкага чыгаралар сәгать 8-дә, понедельник көн линейка була бит инде 40 минут, 50 минут. Шунда безне бертенебезне продюсерлар икән. Укыган 3 кило, 2 кило алган кешеләрне дә инде укы дип. Миңа һәр вакытта әйтә башладылар, энекәш, улым, укырга кирәк. Булар зур, булар көтүдә көтә, ә син көтә алмыйсың. Сиңа укырга кирәк дип әйтәләр. Инде мин тырышып, инде эшлегә булса да, физика мул, математика мул, татар теле әдәбиятын, конечно, мин әйбәт укыдым, биология, география, алар минем хезмәт, география, алар бик яраткан саннар минем. Алар мин дүртлегә укыдым. Калганнарын шул эшлегә сөйрәлеп чыктык инде. Әйтәсе килә, минем даже олылар әбҗәйтсә да, минем класслар барып басадыр, минем алгаймы. Классташларыгыз Безнең әйтәмеш, безнең класслар теге зур майларга караганда да зурлар ие. Буйга аларны җиңә алмыйлар инжектор. Көчле алар. Шуңа күрә рәхмәт аларга. Бар шундый язучы, Гулливер сәяхәтләре дигән әсәрне язган Джонатан Свифт. Менә ул шул заманда, менә шушы әсәрне язганда мөгаен Лилипут сүзен уйлап таба. Һәм менә шушы сүз инде менә бәләкәй буйлы кешеләргә ничектер менә ябышып китә. Шулай бит. Бездә инде буе метрда 40-тан артмаган кешеләргә ничектер менә шундый исем белән эндәшәләр дип әйтик. Менә бу сүз сезне кимсетмиме? Беләсез, bundan юк. Лилипут татар теленә тәрҗемә иткәндә ул пәтүнәк. Бу нәрсәдән аңлатыла? Ха тарихын әйтәм, менә шушы Гулливер дип әйттегез бит. Бу дөресен әйткәндә Гулливер була зур әйме? Аңа ничектер әйтмиләр, син Гулливерме нәрсәме дип, аның ачуы килми, ул горурлана, аның буе зур. Ә без ничек ачынарга тиеш? Бу афиша. Халык безгә акча эшләргә кирәк, безне тамакны туйдырга кирәк. Без афишага языла Лилипутлар ансамбле дип киләйме? Мине мюзикл, яни маленьких звезд, Георгиевский ансамбль тегесе монысы. Бу афиша. Ә без көндәлектә безнең үзебезнең арасында зурлар, кичкенәләр безгә әйтәләр, маленький дип, кичкенәләр дип, бәләкәйләр дип. Бездә Лилипут дип әйтмиләр. Безнең әгәр дә әйтәләр икән, бездә ачу чыга. Безнең Лилипут дигән сүзне әйтергә ярамый, безнең күңел кала кебек. Мин калмый, ни өчен дигәндә, мин татар эстрадасында күп эшләп кенә киттем Мәскәүгә. Шуңа күрә миңа ул әйбер ничектер кырыйдан узды ул. Мин аны сизмәдем үземнең Лилипут икән. Аннары миңа бүгенге көндә яшьләрме, уллармы, миңа бер качанда син Шамила бик кичкенә дип әйтмәделәр. Шуңа күрә миңа ул ничектер әйләнеп узды. Әйтәсе килә, бу афиша ул булырга тиеш. Гулливерларның үзләренең циркы бар, Лилипутларның үз циркы бар. Шуңа күрә без бәләкәйләр. Һәр кешенең тормышта алдына шундый сорау килеп баса, киләчәгемне ничек бәйләргә, кайсы сукмактан атларга, нинди һөнәр сайларга. Мөгаен бу сорауда сезнең каршыга килеп басмый калмагандыр, мәктәпне тәмамлагачыннан, һәм сез сәгать төзәтүче һөнәрен сайлыйсыз. Әйтегез әле, бу шыраклы хәлме? Сезгә кемдер киңәш иттеме, әллә башка вариантлар да бар идеме һөнәр сайлау буенча?
Бу сорауларның иң авыр сорауы, Данил дөресен әйткәндә, бөтен кеше зур, мин кечкенә. Хәзер миңа сочиние язара куштылар. 10 класс. Мин бөтенесе яза, нәрсәдер әйме, мин яза алмыйм. Көтүче дип язсам, әти көтүче, ат көтүчесе. Мен буем кечкенә. Яни доярка. Хәзер Казанга китергә исем инне. Мәйтәм, кем була алам янда? Артист дигән әйбер ул вообще Үз алдына килмәгән. Ул килми. Әйе. Аны Зөбәр Хәйретдин да әйтте, бүтән Салау Зәкиевләр алар уйламаганнар артист булырга. Миңа да андай әйбер булмады. И мин килде дә директор, шушы Наҗиапа бүгенге көндә исән, ул мине карап утыра шушы передачада, Завуч Рафик абый да, әнием дә карап утыра. Килде дә Рауза ди. Минем әни исем Рауза исемне. Шамил ди, сиңа сәгать мастерына укырга барырга кирәк дип әйтте. Шуны тоттым да мин шушы сочинение язып куйдым. Кичкенә генә әйтеп. И шунда да минем классташлар берсе дә язып бетерделәр, ә мин утырып торам бит инде, көлмәделәр. Монда беләсеңме, шушы мәктәпнең безнең класс җитәкчесе Фагыйрә әйткәндер. Бу мала кичкенә байда кимсетелгән, аннан көлмәгез дигән сорау бирелгәндер ди мин беренче класстан ук. Һәм бүтән классларга да бирелгән. Потому что о белән бу укыдык. Бик күп бала, 500-600 бала укыган бездә бер класста. Әле вакытта агач думнар, әле бу таш җугый, аннарга ачылды ул. Менә шул вакытта шушындый профессия килеп кирде дә миңа әйттеләр. Минем абыем армиядән служить итеп кайтты. Ул пограничнигигә парашюттан сикереп. Әти үлеп китте мәрхүм дә, улым кайтты. Бу иде Себердә, Тюменский областагы Город-Тобольскида әнинең абысының абысы шунда директор булып эшләде, шунда эшли башлаган иде. Абыйны кайтартык та, шунда өйләнде инде ул. Шунда минем абый Казанга килде. Сәгать мастерын минем әнинең туганы абый Әхәт абый 4-нче троллейбус белән йөридер, Кировский районына мине Кальсада каршы алды да, без шуның белән менә Гладилова остановкасы, менә улица Инглиз дом шем, шунда сезнең укый торган барыгыз. Без бардык июль вакытында, документларны бирдек тә, бик мөлаем генә Люция Галиевна Завуч, шушы училищеныкы, хәзер инде колледжда бирделәр. И Ксенофонтов Анатолий Александрович, он еще тоже исән кеше, урыс инде. Мине бик мөлаем генә матур каршы алдылар. Шамил, рад тебя приветствовать в нашем училище дип. СПТУ 41 бу. Специально-технический училище дип атала, профессиональный. Кирдем дә син ди сәгать мастернамы, радиомеханика, телемастерма или холодильник җатырга киләсеңме дип миңа сорау бирделәр. Мәйтәм, мин сәгать мастерна. Шушы Наҗиапаның сүзен терәп әйттем. Шушыннан алдылар да мине 213 группага 18нче бала итеп мине беркетеп куйдылар. Монда татарлар да бар иде, урыслар да бар иде, уллар да бар иде. Мин үзем генә бер кичкенә. Миңа килде дә Ксенофонтов Анатолий Александрович: Шамиль, ты не переживай. Тут и маленький у нас уже на заводе работает, в фабрике. Мы тебя научим, диде. Ягъни сез шулай итеп канат бирделәр. И шулай итеп мин шушы училищега 2 ел һәм жарты елым мин аның үттем практика үзебезнең Казанда. Сез инде сәгать төзәтүче булып эшли башлагачыннан параллель рәвештә эштән бушаган вакытлардадыр инде мөгаен Тасма клубының Чулпан бию ансамбленә йөри башлыйсыз. Әйтәләр бит әле халыкта менә җырлый белмәгәннәрне колагына аю баскан диләр, бию белмәсә аягына аю баскан диләр. Мөгаен бию мәсьәләсендә аю сезне читләтеп үткән. Менә бию сәнгате ул ничек килеп эләктегез анда? Сез кичкенәдән аңа хирыслык барымы биюгә? Күп күреп сез өйрәттеләрме сезне менә? Миңа октябрь айында Милуша кирде. Тасма клубында. Анда саз ансамбле бар, Рифкат абыйның бик көчлегенә. Анда сездә бар. Фотографияда мин күрдем сезнең саз ансамблендә, куядыр инде фотография Рифкат абый анда. Сезне күргәнем янда. И шунда нитте дә бездә Рифкатта менә шундый ансамбль бар ди, Чулпанда кирәк ди, әйдә ди, театрга чакырам ди. Карыйм монда чипчиста авылдан Саба районы әтнә, Орша, Апас, җыелышканнар бер 18 кыз һәм егет улылар, иң кечесе мин. Миңа 18-19 яшь. Тулмаган әле. Хәзер мин килдем дә шушында мин театрга йөри башладым. Бер заман узып китәбез, хореографик ансамбль. Раз, два, три, раз, два, три. Мин керәмдә башы табып карыйм. Тагир Максумович бу көндә халык артисты, Сәйдәш ансамбльнең художественный руководителе, зав кафедра битендә бу институт культурада. Латфулин Тагир Максумович мине күреп алды да: Шамил, давай, театр этатну, ансамбль этатну дип. Вторник, четверг, суббота мин театрга йөрим. Понедельник, среда, пятница мин үзешчән шушынга йөрим. Тик сездә үзешчән монда. Шулай итеп мин җырып китеп,
Бір ай, 2 ай ішінде қарадым да, смотри, Шамил, а ты ведь хорошо танцуешь деп меңа. Әйбет бейсің сен деп енді. Тагер мәйтем нешеп, сіз менімен татарша сөйлесмейсіз. Сіз бит мәйтем татар дейм тегімге. Бүгінде Ишат Камиловичтар, Никшатуллалар, Найлар бүтін татарша сөйлесер. Бұл енді теге Қазанда туған інісі де урыс шарақ сөйлесер. Ну, татаршаны әйбет біләйінді. Ладно, Шамиль, если тебе надо, я с тобой по-русски, не буду татарски. Мәйтем, не надо по-русски разговаривать, если уж надо, мәйтем, ансамбль тебе. Коллектив зуры. Шулай айтып, мен бей башладым да, бұл мені үйрете башлады. И ойырым артық басым ясай башлады меңа. Бір жыл ярымнан соң. Бұл енді 87-88 жылларда. Бұл ясай да, мен қарап тұрам, нешек бұл меңа көбірек. Мен алалам полдан, ұйлап қойдым, нешек бұл мені рәнжіткен кебік болады, мен нәрсәме деп, меңа енді бұл. Меңа келді да Наил. Әйтті, Никшатулла енді, ол Өзбекстаннан қайтқан. Наилді бертәдірек, Никшатулла есім болғаш, ауыр болғаш енді. Наилді бертәдірек. Шамиль, не переживай, он хочет тебя сделать артиста звездой. Ясыйсы келе сенен де, құяш ясыйсы келе ол деп, меңа шулай айттырып, мен ясый башладым. Шулай айттырып, енді мен шошында жүріп, 5 жылға яқын шоша ансамбльге ердім. Театрда мен 3 жыл ердім, коллектив таралды, 2-ге шығып кеттілер, үйленіштілер, неттілер, андағалар ұлылар енді. Мен шоша ансамбльде қалдым. Шулай айттырып, менің шоша тасмыда, мен 7 жыл тұрдым. 2 этажлы дом ел, тасманы. И мен шоша тасмаға қойттым, сағат мастерна болып. Мен бетінде қояды бір кәртілер керек. Мен 2 ай ішайын да, директор айтады, шоша заводнықа. Нет, Шамиль, ты, говорит, маленький, у тебя, говорит, и нос не видный, и рот. Иди к себе туда на работу, деп, мені бытовых условқа жіберді. И мында зор кішін алдылар да, шулай айттырып, мен общежитиеде отырып қалдым. Мәйтем, мен общежитием тұлай тұрағым жоқ, мәйтем. Ол тоже татар кішісі, тасмыда. Кірәшін енді ол. Сен дейді, лучше тегінде бар дей, онда эшләді. Сен анда лучше жылы да була, мында сен асалқын дей. Бір нәрсе көрселер, менен көрілер деп, директор мені шуайттырып, тегінде жиберді. Білесің, менің жолда училищеға келгенде де бик әйбет кішілер тұрып келді. Урысы мы, татары мы. Общежитие келгенде де шушы Мансур абый мені бик қаты өзінің қанат астын алды. Onlar шушы Әлбертлар, шушы Никшатуллалар, Хасаннар, нелер бітінісі кеткен, Өзбекстаннан келгенler, қойдан келгенler, Краснодардан келгенler, бітініс шушы татарлар келіп, шушында менің яқшы келген. И тегінде ішлей башылғашында шунда әйбет кішірлікті. Онда бітініс ұрыслар е, и мені шунда құрмет етіп. Нешектір міне Советлар Союзында шунда өзі иқтиматлы, терен шундай оңлы кішілер болған олақытта. Нендедір пунктуальность, аккуратность, доверенность и нешектір кішіге үйрету һәм ақыл үйрету деген әйбір болған. 90-нчы еллар башы, бұл битінде илдә үзгәрешләр чоры, үзгәртеп кырулар. Сезнең иҗатыгызның башлангыч чорыда дип әйтик, бу һәвәскәр иҗатның әле Сәләвәй төркеме шул елларда барлыкка килгән иде. Сез бит инде анда артист буларак эшләп китәсез һәм менә шул инде сезнең бу профессиональ баскычка беренче адымнар дип әйтергә буламы менә бу төркемне? Дөресен әйткәндә, ул вакытта менә шушы биюем минем Тагир Максимович әйтте дә, Шамил ди Мәскәү лилипутлары килми пока дей. Күрмим мин аларны дей. Мин син шунда качу дей. Ну не знаю, что делать дей. Әйдә дисен берәр татар коллективына кирип кара әле дей. Хәзер мин шушы Әлберт дигән малайыбыз Башкириядән инде ул өйләнеп китте. Братик Касимовда общага бирделәр моңа. Бер тулай торакның бер бүлмәсен. Без кунакка килдек. Хасан, мин, Никшатулла шушы малай, Ишат Камилович кунакка бардык. Бардык та хәзер шушы Мансур Хайретдинов Сәләви Мәләвинең группасы Шамил ди, нишесең ди, мәйтәм сәгать мастеры. Тагын нәрсә эшләсең, мәйтәм театрга җөрдем, биергә җөрдем. Нинди биюләргә җөрдең? Әйдә әйт әле ди. Мәйтәм менә шундый дип тоттым биюп күрсәттем мин моңа. О, син матур биюсең икән ди. Әйдә безнең коллективка ди бу. Иң беренче гастроль минем бисәм мәгать чырагыдыр инде бу әпәт. Волгоградка киттем. Татарларга шунда выступать итеп кайттым шушы 25-не. И мин шушы 25 көн эчендә 3,5 350 сум акча, мен монда проештем 220, монда 350 сум акча алып кайттым. Чираттагы баскычыгыз, сез инде профессиональ тормышта инде тагында зурак баскычларның берсе, бу Татар дәүләт филармониясе. Татар дәүләт филармониясына эшкә килгәндә, эшкә алынырга килгәндә дип әйтик, анда комиссия составында танылган җырчылардан Илһам Шакиров, Нәфис сүз осталарынан Айрат Арслановлар утырган булса кирәк. Һәм сез бернинди биюче һөнәре буенча укымаган, дипломы булмаган егет филармониягә килеп керә һәм
сез менә шушы мәртәбәле артистларны филармониягә эшкә кабул итәрлек итеп нәрсә белән җәлеп итә алдыгыз? Әфия апалар, инде Хамдун апалар, Бафира Гызатуллинар, Римма апалар бит, Зәгъра Пасахабилар, алар битнесе. Кемдер консерваторда укыта, кемдер филармониядә эшли инде. Ха килеп күрдем, зур артистлар битне. И хәзер Айрат абый Арыстанов, Илгам абый Шакиров, Мазитов, Хабрауил абый Таишев, Римма апаның тормыш иптәше, тоже художественный руководитель по цирковым отделениям. Килделәр дә хәзер улагытта теге ужастиклар чыкты. Әнәс ужастиклар белән күрсәтә фокустан иләр, мине бийтә. Мин чыктым да китереп русскийны бәреп алдым да хәзер. Илгам абый кул шауып куйды. Менә шушы коз майы кебек, сыер майы кебек менә йөрәккә бәреп ятты. Шәшем турып басты минем. Хәзер шуннан күрсәтәбез, программа бара бит, безгә хәзер отчет ясарга кирәк, концерт кылып китәргә кирәк хәзер, зур концертларга. Хәзер татарчаны бәрдем мин монда. Шамил булды бу, аңлашылды бу ди. Тагын нәрсә эшли беләсең? Хәзер мин 10 сабашка күрсәттем. 30 штук туршик ясаттым да, һәм пузынки ясадым. Алынды бу эшкә ди. Равил, син нәрсә әйтәсең? Айрат, Ләкимович, нәрсә әйтәсең? Мазитов, син нәрсә? Илгам абыйның бер сүзе җитте шунда. Шкалабыз иде. Әгәр дә син бии беләсең икән, анда кирәкмидер высшее образование. Хәзер даже уборщицага да высшее образование кирәк. Шамил әфәнде, менә сезнең иҗат юлыгызда, сәхнә юлыгызда сезне дөнья масштабында дип әйтик, менә чыгарган, дөнья масштабына чыгарган ике вакыйганы атамый мөмкин түгел. Аның берсе Дюсалей циркы, икенчесе Голливудта фильмда катнашучу. Бер генә фильм булса да, инде ул Голливудта төшү. Уйлап караганда, гади генә бер татар авылыннан чыккан бер егетнең, бер малайның менә шушындай югарылыкка менүе бер яктан шаккатмалы, гаҗәп хәлдә, икенче яктан карасаң түгел дә кебек. Ни өчен дигәндә, мин үземә дә шул сорауны биреп карадым. Әгәр дә сезнең менә шушындай буйыгыз булмаса дип әйтик инде, әйме? Шушындай формада булмасагыз, бәлки сез бу проектларга, бу Голливудларга, бу Дюсалейларга эләкмәгәндә булыр идегез бит. Америкада сөйләр икән. Нам нужны маленькие люди, красивые. У нас же своих людей, они говорят карлики. Карликлар. Алар ямсыз, аларның башлары зур, кул аяклары кыска, туловищесы зур шундый. Миңа кичкенә кешеләр кирәк. И бу тотканда бар Мәскәүдә шушындай кичкенәләр, лилипутлар дип әйткән. Это чум дип әйтә. Беләсезме, чит илдә лилипутлар юк, анда карликлар гына. Хәтта безнең Россиядә да бик күп ул карликлар. Ягъни кәрләләр. Кәрләләр, ие. И бу шушындай кичкенәләр бар дигәчтен, безнең Дольскийга обратился бер кеше. Есть контракт бар, тегесе бар, әйдә эшлибез дип. Булар килделәр, и бездә комиссия үттек бөтенебез. И аның өчен без Украинадан, Белоруссиядан җыйдык та, шушы Голливудка без киттек. Без 40 кеше киттек. 20 яшьтән 60 яшькә кадәр. И без шунда эльфлар булып. Эльф инде ул корсак, колакка киләт ителгән колаклар, мыек, сакал, и һәрбер көнне көн саен үзгәреш. И безне сканировать иттеләр. Мин инде биюче булгач, мине күбрәк шунда движениялар булды. Кемдер инде утырып торалар. Шулай итеп, сканировать итеп, без как будто 2000 эльфы кичкенәләр булып эшләдек. Пайневуд студия алдан Англиядә, аннар Америкада булдык. Шулар. Шуннан соң, шушы 2006 елда без шушы нигә төштек, аннар без 2007 елда Америкага киттек тә кызыл келәмнән бардык дорожкадан. Шунда безне митинг бик кашалдылар. И без шулай итеп истә калдык Америкага, Европага. Инде хәзер 2009 елда мәрхүм безнең Дольский үлеп китте дә. Инде без инде кинардан кайттык та, безнең коллектив таралды. И калды 2 коллектив. Бер заман Инна шалтырата. Инна минем беренче партнершым, шушы Мәскәүдә эшләгән Дольскийда, минем мюзиклда. Шамил ди, тут ты кастинг проходит, ты Дюсалей ди. Ты очень сильный, приходи, пожалуйста, дип. Хәзер электронный видео бу миңа җибәрде, мин моны отправить иттем Мәскәүгә, Мәскәүдән Канадага. И февральнең 25-ндә безне Мәскәүгә чакырдылар. Хәзер 8-дән 4-кә кадәр безне оунаталар, безнең театральный, тегесе, монысы данный, мин бит театральный данный уже бар, кинога төшкән. Миңа Сез инде монда йолдыз буларак килдегез. И хәзер карыйм, 25 кеше, шуның 7-се кыз, калганнары малайлар. Хәзер мин үземнең ковбойны биедем, кем акробат, күрсәтте инде хәзер театрализованный, нидер мәхәббәт чыраклары туры килде, ниндидер хайваннарны изображать иттек инде күрсәттек, минем аңҗыларны күрсәттеләр, ниндидер кобра кебектән инде шундый тегәнәсен күрсәттек тә.
Біз де 3 айдан соң сізге дей. Биребез дей. Хәбәр итәрбез. Хәбәр итәрбез дей. Мен кайтып кеттім, оныттым мұны хәзер. Тағын эшләп берейм. Бір заман шол тұратылар. Бұл 15-ші ме, 20-ші ме майлар. Сезне Канадаға шақырып. Шақырып хәзер. Нәрсесін бұл енді қойдым хәзер. Аби әйтә инде, не, кеу әйтә. Шамил аби алайын дуал болды. Кереклі звоноктыр дей. Әлі тегенде телефонлар гына. Хәзер алдымда, здравствуйте, айтам, слушаю вас. Это Татьяна Величенко из Канады. Вы кастинг выиграли. Мен шеш тұрып баса шулай, міне, шундай инжектор деген. Аби келді, нәрсе болды өнімде? Мәйтем, Канадаға кастинг өткенен бет 3 ай таманатан. Мәйтем, мені 25 кіші арасында, мәйтем, бірін өзімні алдылар. Аби, 2 айда мені құшақлап алды. Шулай тіріп, 25 кіші арасынан бір қызны, һәм мені шушы Сырып Дусалиға алдылар да 2011 елның майыннан 2014 елның февралына қадар 3 жылда, 2 елда 10 ай, 3 жылға яқын енді 11 ай, шошында эшләп чыктым мен. Гадәттә, менә шушы Дюсалей циркында эшләүчеләр анда күбрәк менә шушы Россия циркачларын алырга тырышалар икән, ни өчен дигәндә, алар нәкъ менә шушы характерлары белән һәм физик яктан көчле булулары белән башка илләрдән аерылып торалар. Ни өчен шулай дип уйлыйсыз? Америкада, Европада, Япониядә бездәге кебек җир, бездәге кебек су юк. Бар, андый түгел. Безнең әйме җиребез Россиядә, бездә бөтен система Менделеева кергән. Анда тимер мол, фосфор мол, торф мол, ниме мол, бөтен кальций нәрсәләр, бөтен. Кстати, мин өйрәндем аны, мин бөтен ним белән. Анда хата эше артты бит әле. Менделеевның инде. Шушы ни бездә бар. Дөресен әйткәндә, безнең Россия халкының суы әйбәт, аның һавасы әйбәт. Аның завод фабрикасы эшләсә дә без бик көчле кешеләр. Безнең үләннән ниндидер астан, ниндидер көч бирә торган. Безнең российский кешенең менталитеты шундый. Ул эштәргә ярата. Аның теге слава, кая мин алтын булыймы, мин звезда булыйм дигән сүз юк. Ул эшләргә бездә хәзерге яшьләр арасында күбрәк акча эшләр өчен эшлиләр. Без ни өчен нык чит илдә 2 жыл эшләп, уже бой булып, үзенең бизнесын ача. Ул хоккеистлар, спортсменнармы, олимпийский чемпионнармы, ниләрме, алар. Хәзер бездә дә бар. Безнең Путин аны хәзер ачты, рәхмәт аңа. Хәзер шуңа күрә безнең күп кешеләр чит илдә эшлиләр. Һәм безнеке 75% безнең Россия халкы, Украина, Белоруссия чит илдә эшли. И чит илдәге кешеләр безне яраталар. Без авырмыйбыз, без зарланмыйбыз, и без көчлеләр. Шуңа күрә безне бик яраталар. Шуңа күрә менә мине дә яраттылар. Муслимый народ дип безгә әйтәләр ялар. Менә татарлыкка килгәндә, сез бит инде күп чит илләрдә, күп милләтләрне күргән кеше, менә бу татар булуның аның берәр төрле роле булдымы чит илләрдә? Игътибар итүче булдымы милләткә? Булды. Мәскәү лилек вакытта, һәр вакытта безнең концерт беткәч, цирк беткәч, исемнәр әйтеп чыгалар. Әйтәләр. Мин анда таныштыралар инде тагын. Мин 13-нче иманда. Анда аллар әйтәләр, аннары средний возраст, аннары мин әйтәләр. 13-нче булып Шамил Галиев. Миңа иң беренче Израильдә бер урыс кешесе килде, еврей. Бу Аждут дигән шәһәр, без бит Тель-Авив, Иерусалим, шунда да эшләп чыктык. Килде дә, Шамил, здравствуйте. Я из Казани. А ты какой улице живешь? Не случайно не Шамил Усманова? Мин монда Шамил Усманова 25-та Кызарашитисе бар. Без Блюхерда торадык. Шунда мин бу мине күргән булган. И мәйтәм, я из Казани, Шамил Усманов, мәйтәм, 25-та, мәйтәм, ну там женское общежитие было, мы там в дискотеку ходили. А мәйтәм Блюхерда. Я там жил. Сейчас я здесь живу, дип. У нас татары живут здесь, дип. Мин үзем белән һәр вакытта бер 10 түбәтәй алып барадырым да, мин алдына мәйтәм, алар ничә кеше. Аның бер малай, бер үзе һәм кызлары 2 түбәтәй бирдем дә, рәхмәт әйтеп, аларны узаттым. Мәйтәм, килегез. Алар килә алмадылар, ничәптер. Татарлар шунда миңа шушы кеше әйтте. Инде татарлык турында сүз чыккан икән. Без бит инде менә сез әйткәнчә кием салым белән үзебезне күрсәтәбез, моңабыз, сәнгатебез белән күрсәтәбез. Менә бүгенге көндә без шул Казанны гына алсак, без грузиннарның хинкалиларын пешереп ашаталар безгә имә, төрекләрнең кебапларын ашыйбыз, башка японнарның сушиларын бик яратып ашыйлар, ашыйбыз имә. Менә сезгә шәхсән чит илләрдә йөргәндә,
Кайда да булса татар ашларын пешереп ашатучылар очрадымы? Бармы татар ашлары чит илдә? Финляндиядә тоже хәдәттә Шамил Галиев дип. Ике илдә ике апа, абзый белән. Бүрекләрен кигәннәр. Финляндия салкын ай, февраль ае бик прямо безнең Себердәге кебек. Шамил Галиев дип әйткәчтен, булар сырыкта безнең Шепетов битендә, безнең Шепетовның битен аны җылдып торалар шулай итеп. Хайба килде дә, Шамил ди, сез каяктан ди. Әйтәм, Татарстаннан. Шамил Галиев дигән исем ишелде, сез Шамил Галиевме? Әйтәм, мин Казанда торам, шулай дип, бу апалар белән очраштык хәзер. Дольский килде дә, Дольский безнең шундый мәрхәмәтле кеше ул. Шамил, что здесь стоишь? Иди туда, с ним, дип. Мине хәзер костюмны әйтәм, Иннага, җыя ул синең костюмыңа дип, мине чыгарып җибәрде. Мин хәзер җыешып тордым, мине кунакка чакырдылар. Менә мин шул вакытта Финляндиядә шул апаларга не бирдем. Үзем белән еще бүләк алдым, и плюс түбәтәй бирдем. Мин гадәткә кергән шул түбәтәй бирү. Булар инде каршы алдылар да, шул вакытта мин татар ашашын ашадым. Булай чит илдә безнең ашны ашаучы кеше юк. Без аны ашаучы кеше юк, әзерләүче юктыр инде. Әзерләүче юк. И без и без үзебез пешереп ашыйдык. Кая булса да кирип, или бер каян бәрәңгесен алып, суганын алып, кая да булса да үзебез кәстрүл алып, үзебез поварларына булса да мин түсәлидә әйтәдем. А можете вы суп сделать с лапшой дип? Анда в воскресенье блинчики были, борщ готовили специально Россия халкы өчен, воскресенье ден бар урыслар өчен. Әмин шул малайга әйтәдем, сделаем. Татарча безгә лапша кирәк. Лапша мәйтәм, можно мәйтәм, рулетка мәйтәм, можно мясо кинуть мәйтәм. Делаем мәйтәм, как пельмени мәйтәм. Понял ди. Шулай итеп миңа шундый кичкенә генә савытка салып, миңа шуны пешерәдер. Конечно, юк инде. Шуңа күрә әйтәсе килә, мин бик шатланадым аларның булганда. Америкада булган вакытта да без бит Америкада эшләдек 2 ай. Анда да татарлар бик күп килде. Шушы Шамил Усмановлардан, нидәнме булганмы, Казаннан килгәнме, алар тоже еврейлар, кияүгә чыгып киткән татарлар, ниләрме, аларга тоже шулай итеп түбәтә япар биреп, шулай итеп мине Шамил Галиев дип ишеткәч, миңа киләләр иде. Шамил абый әйтегез әле, менә бүгенге көндә без Лилипут артистлар коллективларын бик сирәк күрәбез. Гомумән күмибез диярлек. Телевидениедан да алар күренмиләр, кай вакытта кинофильмнарда чалынып китә, очраштырылып китә. Сез бит инде алар белән электән менә иҗат иткән сәхнәләрдә булган. Бүгенге көндә алар, бу коллективлар ничек яши, бармы алар? Аларның иҗатына бүгенге көндә ихтыяҗ бармы? Һич юк Россиядә. Минем бүгенге көндә аның өчен йөрәгем әрни. Бүгенге көндә мин эшләгә кергәндә 6000 нәп кичкенәләр бар иде. Украина, Белоруссия, бөтен Россия, Казахстаннан без бергә эшлидек. Бүгенге көндә безнең бер сияние маленький звезд калды, анда да 8-9 кеше генә эшлиде. Бүгенге көндә яшьләр циркка бармыйлар. Алар бүгенге көндә белемле. Кемдер фармация, кемдер врач, кемдер каядыр эшли, малайлар, кемдер нәрсәдер төзәтәләр, ниндидер электрикмы, ниндидер фабрикада эшлиме, заводта эшлиме, ниндидер образование, инженер, техникмы, шундый җирдә. Мин күп кичкенәне күрәм дә, җөрәгем әрни җигреп барам мен дә, алар миннән качалар. Когда-то мин тоже качадыр инде Нурия проблем Галиевадан. Шунда әйтәсе килә, алар циркка бармыйлар, и циркның 6000 кешедән хәзер ничә генә 100 кеше калгандыр дим мин, бик күп олылар үлеп китте. Ну бар алар, бар. Минем чырлар, миннән әзрәк яшьләр, уже 80 елгылар циркта эшләүче кешеләр юк. Менә бик авыр, бик кызганычка каршы, тагын бер 5 елдан, наверное, бу ансамбль элеп арасы калмас дип тә куркам. Мин инде уйлап торам, әллә мәйтәм Казанда отдел культура белән сөйләшеп, министр культура белән сөйләшеп, яшьләрне җыеп, үземә башлап җибәргә искәнмен дип тә уйлап җөрим. Что бюджет булсын, кушып, иретеп, циркыбыз бар. Менә бер көнне генә крашка бардым, Анисев белән сөйләшеп аттым, Шамил, неплохо было бы дип миңа әйтте ул. Менә бездә шул ук Татарстан масштабында гына бәләкәй кешеләрне табып буламы соң? Бар. Бармы кадрлар? Бик күп. Медсестра булып эшләр, кызлар, малайлар, алар минем кебек кичкенә моторлар, мин троллейбузда, автобуста күрәм. Безнең Казан циркы, әйтегез инде менә кызыксыну бар дип, әмма ни дәрәҗәдә сез бүгенге көндә Казан циркы белән элемтәдә һәм безнең бит инде мәсәлән Россия масштабында карасак, үзләренең циркы булган шәһәрләр алар күп түгел. Әле тагын да әйтергә кирәк, цирк мәктәбе булганнар бөтенләй сирәк. Безнең бит үзебезнең цирк мәктәбе бар Казанның. Бик көчле. Көчле. Ни өчен без аны бик сирәк ишетәбез?
Әллә ул безнең актерларыбыз, цирк артистлары чит илләрдә, башка шәһәрләрдә дан казанамы? Бүгін күнде, мен әйттем, циркка бардым, бик күп балалар занимаешься. Мен сорадым Анисимовтан, Владимир Николаевичтан. Шамиль около 300 людей занимается. С 5 до 7, с 7 до 13, с 13 до 17 лет. Бик күп балалар, бик көчле. Безнең главка находится в Мәскәүдә, Цветной бульвар у Запашного. Ягъни без аларга карыйбыз булса. Мәскәү распределяет бөтенесен төрле коллективка, нинди не кирәк, нинди һөнәр кирәк, антипод мол, акробат мол, лавитормы, трапециямы, ниндидер силовоймы, ниме, шундый әйберләрне распределяет директор Мәскәүдә. И алар җырлыйлар, алар чит илдә җырлыйлар. Ә бездә монда үзебезнең тренерлар бик күп, которые бу балалар белән занимаешься. И безнең балалар бик күп кеше. Ә сез беләсезме? Мин эшләгәндә бездән Казаннан 4 кеше дустрәдә эшләүче. Аның иң олысы мин идем. Һәм өчесе яшьләр, 25-27 яшьләр. Аның берсе Бразилиядә, булганда җыгылып төшеп үлде. Аны без, аны даже гәҗиткә дә язлар, аны сөйләделәр дә. 25 яшьлек малай үзелеп китте безнең. Аның әтисе татар, әнкәсе урыс. Аның исеме урыс иде. Исем Андрей Михаил, белмим, үлеп китте. Бездә бик күп көчле. Ягъни безнең мәктәп көчле. Ул бүтән җирдә дә юк. Сибирдә дә юк. Безнең бик көчле. Дөресен әйткәндә без Мәскәүгә дә якын. Аннар безнең президент та бик нык кеше әйәргә. Элемтә безнең Минтимер Шарипович та бит Миннаханов та алар менә ничектер бүтән әйберне контроль итә. Без үзебезнең татар икәнен белгертәбез. Без үзебезнең Казан һәм көчле икәнен белгертәбез. Даже урысларда да гомердә менә тарихны караганда, име алтын урдаларын икән атта да безнең татарлар бик каты бурышка кергән, алар бик каты бурышканнар һәм урыс вакытта җиңеп чыкмыйдыр ягәр безнең анда утырган баш ияләре. Сез ялгышмасам сәхнәгә 50-дан артык бию куйган кеше. Бию жанры дип әйтик, бию сәнгате ул бит үзенчәлекле. Мәсәлән, җыр сәнгате белән чагыштырсак, җырда тамашачы bütün сүзләрне аңлый, ишетә һәм ул шушы җырның мәгънәсенә төшенеп үзенең хисләнеп утыра, шушы җыр белән. Бию хәрәкәтләрен, мәсәлән, мин үзем бию хәрәкәтләренең нәрсә аңлатканын белеп бетермим. Тамашачылар да шулар дип уйлыйм. Менә ничек итеп тамашачыга җиткерергә биюнең нәрсә аңлатканын, ул хәрәкәтләрнең. Әллә без аны аңлатып бетерә алмыйбызмы? Беләсезме, ул биючедән тора. Мин хәзер әйтеп китәм, астан башым тагын. Дөресен әйткәндә, мин тагын максим сөйләгәндә, без ансамбльдә, без менә минем үземнең генә бүгенге көндә 13 биюем бар. Аңар өчен мин ансамбльдә биедем бер 20-гә якын булай. Минем вообще бер көнне санап җырдым әле, кайчан гына, былтырмы? 87 бию биегән мин. Сез аларның барысында үзегез генә куйдыгызмы, әллә хореограф белән? Коллектив, бу Мәскәү лилипутлары белән, ансамбль белән, әле бит мин кроме ансамбльдән башка бүтән җирдә биеп җырдым, гос ансамбльдә дә биеп җырдым. Шушы 87 бию кергән. Без һәр елны 2 елдан 2 елга яңа биюләр өйрәтәдер безгә Дольский, хореограф чакыртадыр я. И без яңа биюләр. Менә уйлап карагыз. 18 елга почти ничә бию биелгән. Аның кайсыдыр кабатлана торган булган, кайсылары кабатламаган. 87 бию. Муртул артыкта, мин кайсы биюләр әйтмәгән бездә. Мин үзем көндә генә, менә Казанда гына 30-га якын бию биегән. Һәм бүген көндә мин биегәннән соң шушы Таһирны чакырам да, ул профессионал мине карый. Шамил, бу бию бармый, син кичкенә. Моны алып ат дип әйтә ул. Мин шушы биюләрне аңа каратып, ул профессионал дәрәҗәгә карагачтын. Ул миңа әйтә, бу бию сиңа бармый, бу движение вообще ул зур кешеләргә генә бара, моны алып ат дип, менә шулай дип әйтә. Миңа шушындый теге җирдә булган, шундый шуточный, шундый игровой, уйный торган, менә шундый уеннар биюле кирәк. Интерактивный шундый, менә матур биюләр кирәк. Менә шулай әйтеп инде, менә шушындый 18 ел, һәм инде бүген көндә 32 ел уже сәхнәдә, шунда менә 90-га якын бию булган инде дип әйтәсем килә. Характерны әйтәсем килә, характерга күчеп китәм. Беләсезме, күп биючеләр характерны күрсәтеп бетермиләр. Менә бар шундый моңлы җырчылар, әйме, Филис Кахировлар, әйме, менә ул җырлый икән, ул җырлый, әйме. Рашид Фатуллин, Раяз Фасиховлар, Зәйнәп апалар, Салават Фатхетдин, әйме, легендарларыбыз инде безнең легенда Юхам Абшакиров, Әлфия Павзалова, Вафира Пагизатуллиналар, Гүзәдә Сайфиналар, Римма Зөхрәпалар, алар бөтенесе җырны. Биюгә килгәндә мине Таһирның кынатын түгелдер инде ул. Мин һәр бер бию, мин бит чит илдә йөрдем.
Һәр бер кешенең Кавказда да булдым, мин тегендә дә булдым, мин аларның характерын күрдем. Мин әгәр дә бийим икән ковбойны, мин американец. Мин полностью шунда керәм, мин дә татар. Образга керергә кирәк. Ие. Һәм шушы әйтә, Шамил, син настоящий ковбой булдың дип әйтәләр миңа. Урысны бийим икән, мин настоящий урыс. Мин калмыкны бийим икән, мин калмык биюе мин. Әгәр дә мин бийим икән, бу көндә куклы эльфаны, мин аны Америкада Дүсәлдән алып кайттым. Мин шушы куклы, теге Кыш бабай кебек. Кыш бабайныкы, ул Кыш бабай булып урамда биидер. Ә мин моны куклы эльфа садым. Ни өчен? Беренчедән мин Голливудка төштем. Һәм мин кичкенә, мин бүтән образ бармый. Только эльфа гына дип әйттеләр миңа. Хәтта мин аны үзем уйлап таптым, аны бер кеше уйламады. Шуңа күрә мин бүгенге көндә менә бийим мексиканский. Мин Мексикада булдым. Мин Бразилиядә булдым, Рио-де-Жанейрода булдым, Сан-Паулу шәһәрендә булдым. Дүсәлей белән. Мин аның характерларын беләм. Мин шундый биюләр бийим. Әгәр дә мин бийим икән, пионер. Мин Совет Союзында туган. Мин пионер бию бийим. Мин Украина икән, мин Украинада, минем кызым Украинада. Ягъни тамашачыга җиткерер өчен характерны бирергә кирәк. Мин Украина бийим, бутылкалар күтәреп чыгам, шушы мыеклар белән мин бутылканы күтәрәм дә тегеләргә эчертәм жюри. Кеше утыра туйда, банкетта, концертка барам да, без эчмибез дип кычкыралар. Мин теге җаулыклы мөселман бабайларга бармыйм да, ул белән барам шунда теге. Утыра бит инде тегенде костюмнан, җәбрәр спортивкадан шунда җирләргә барып, шушы аракны эчеткән булам инде. Характерны бию. Һәр бер кеше үзенчә, менә җырчы үзенең шигыре белән, аранжировкасы белән нык итеп күрсәтергә тиеш. Ә бию характер белән. Сез инде әйткәнебезчә, күп чит илләрдә булган кеше һәм чит илләрдә кайберләрендә сезгә эшкә калырга да тәкъдимнәр булмаган түгел. Сез әлбәттә туган җиргә, туган илгә хыянат итмичә бирдә эшләп калган артистларыбызның берсе. Шулай да әйтегез әле, әгәр дә читтә яшәргә туры килсә, сез кайсы илне сойлар идегез? Мин патриот. Мин именно Рәсәй, Татарстан кешесе. Безгә бик күп чит илдә, Америкада да, Австриядә да, Швейцариядә калырга куштылар. Калырга тәкъдим ясадылар. Ие. Мин анда үзем генә беркем түгел. Коллектив белән. Ә коллективны ничек без ташлап китәбез? Безне кеше иткән Игорь Георгиевич Дольский 87 яшьлек абзый не ташлап без китәбез. Безне просто Ходай Тәгалә Афу итмәс. Накажет просто. Шуңа күрә безнең икенче коллективларда китүчеләр булды. Ул коллективлар слабые. Алар үзләренең номерлары белән. Алар жактыра алмадылар, кире кайттылар. Беренчедән, аларның менталитетын белергә кирәк, аның телен, аларның ашларын ашарга кирәк. Һәм сиңа яңа номерлар кирәк. Алар сине өйрәтәме? Өйрәтми. Ягъни читтәге промоутерлар өчен дип әйтик инде, синең әгәр дә әле көчең булганда, синең талантың булганда, син аларга кирәк. Инде ихтыяҗ бетсә тамашачылар тарафыннан син урамда калырга да мөмкинсең. Кайсы илне сайларым? Мин сайларым Швейцарияны. Сайларым Италия или Испания. Мин калырга туры килсә. Ие. Шунда эшләп, әгәр дә мин шул яшь вакытта калган булсам, 90-нчыларда, инде мин зур миллионер булган булырым. Минем ниндидер бизнесым ачылган булыр ие. Телемне өйрәнеп, шулай калган булсам, конечно, мине Дольский, минем коллектив мюзикл мине кичермәсләр ие. Не простили бы. Шуңа күрә мин каласым килмәде. Дөрестән генә урыслар кала, ә без татар кешесе. Мин ничек әниятен ташлап китәм? Туган балалар, династия, авыл, ипи, аш, безнең эшпишмак, бәлеш, мин просто анда исем китәм, булдыра алмыйдым мин. Сез 10 сыйныфны татар телендә укып, дөнья гизгән кеше. Урыс телендә татарча отвечать иткән кеше. Димәк, татар баласы татарча укып та бу дөньяда зур үрләргә ирешә ала. Без бүген менә тел турында, мәгариф турында сөйләшәбез. Сез нәрсә дип әйтер идегез? Мәсәлән, әти-әниләргә теге рус мәктәбенә, рус классларына бирергә тырышкан, аларның бердәм дәүләт имтиханнарын бирәсе бар дип кайгырган әти-әниләргә сезнең әйтер сүзегез бармы? Бар. Бу авыр проблема берсе, мин бик күп битендә группада, бик күп группадан сөйләшәбез. Мин һәр вакытта теге уруска бирүне, мин менә үземнең, минем бик күп племянниклар бар. Минем бик күп туганнар бар. Мин аларга һәр вакытта кая кунакка барам икән, алар киләме, мин аларга әйтәм. Бала сидит садикка бара да, 2-3 көндә урысчаны өйрәнеп кайта. Татарчага бирегез, урысчаны бойда өйрәнә ул. Даже мин дә мәйтәм 18 яшьлек малай урысчага өйрәндем. Бер кайчанда мәйтәм соң түгел. Английский тел өйрәнү, итальянскийме, французскийме, это беренче түгел.
урыс теле ул вообще жеңіл. Ул без шушында яшибез, безгә канга сеңгән ул. Бер кашында тора. Мин бик авыр сорауларның берсе, инде безнең президентларыбыз, безнең депутатларыбыз, безнең шагыйрьләребез шул белән тырышалар инде телне бетермәскә, ашыбызны, пишмакларыбызны, бәлешләребезне, ашларыбызны бик тырышабыз. Мин бик каршы киләм шул урыс нине бирмәскә дип әйтәм инде. Һәр вакытта татарчага күрә. Алар балалар өйрәнәләр. Тел дигәндә мин һәр вакытта кайтам икән авылга, мин урыс сүзен онытам уже. Мин үземнең классташлар, күршеләр килә. Алар мине шундый кабул итәләр, алар мине хөрмәт итәләр, что мин шушындый артист, зур кебек итеп күрәләр алар мине. Мин үзем простой гына әүвәлеге шул укучы бала кебек хистәндә аларга кирәк булганда әзрәк кенә тегән җикте утырып алумы, нәрсәме, шашлыклар ясаумы, бергә җыелышып шулай утыру алулар тегән. Мин тел һәр вакытта мин аны яратам, мин аны сөям, мин татар булганыма горурланам һәм миңа үзебезнең президентларыбыз, министр культураларыбыз шушы дөньяның илен җырып чыккашты, миңа шундый атказанган бирү, мин Татарстан, Россияныкы түгел, Рәсәйдә җырып, Читидә йөреп Татарстанныкын алган кеше дип мин үземне күкрәк киреп кайрап әйтәсем килә. Мин рәхмәт татар булганга. Рәхмәт сүзегезгә. Исем дигәннән дөрес булса, белүемчә инде күп кенә чит илләрдә дәүләт исемнәре юк. Анда мәсәлән Американың атказанган, Американың халык артисты дигән һәм башка илләрдә дә әйме. Анда шәхес кеше үз исемен яши, исемен булдыра һәм шул исем аны таныта, шул исем белән җөртәләр. Россиядә бездә инде башка чара, бездә исеме булмаган артистка ничектер икенче сортлырак итеп тә караш яши. Сез ничек уйлыйсыз? Менә бу исем атказанган исеме сезнең ни дәрәҗәдә сезгә мөһим иде ул? Беләсезме, гомер буе эшләп, теләсә кая йөреп, атказанганда алмагач әйме. Нәрсәгә ул? Акчасы юк, тегеләйме булайм. Уйлап карасаң, 32 ел эшләп әйме, исеңә атказанга бирмәгәчтен синең шул хәле күңелең төшеп китә. 50 яшьлектә миңа атказанганны министр культуры чакыртып, Сибгатуллина Айратова әйме, филармоник Кадим Назирович теге 11 эшләгән җылны Мәскәүнекен җыеп нитеп, анда Миләүшә исемне һәм Фәридә Нагимовна миңа бик каты булыштылар. Мин 3 ай җыйдым шушы документны. Беләсезме, гомер буе эшләгән нине җыеп каралы син. Ул Мәскәүдәге, ул кайдар Сәләви Мәләви, музыкальный балаган, Казандагы күпме артистны мин менә шуның кадәр китап, дәфтәр илтеп бирдем аларга. Алар октыралар, бу кайын туып бетердең син моны диләр миңа әйтә. Эшләгәч нишлисең? Әйе, мәктәп сорадыгыз бит. Ул аказы кирәкми дә икән, просто диләр галочки гына. Мин бик горурланам, мин Татарстан Казанга. Беләсезме? Менә мин бүгенге көндә әйтәсем килә. Гомер буе эшләп, миңа Казанган бирделәр. Әгәр дә бирмәгән булса, мин бик рәнҗерим. Мин бөтен кешегә әйтәм, акчасы багынмагыз. Акча это так, а слава нужна. Это ты заслуженный артист. Мин моны яшьләргә дә әйтәм. Һәр вакытта үзегезгә дә әйтәсем килә. Атказанган артист аларга кирәк. Миңа килгәндә мин Булат Бәйрәмов белән Айгөл Сагынбаева һәм миңа гына бирделәр эш атказанган. Калганнары там деятель культуры, тегесемесе, Тукай премиясе. И Георгий Убышев килде дә, сиңа халыкны бирәләрдер инде, әйме дип миңа әйтте. Ул белми икән. Әйтәм, Георгий абый, атказанган. Силекнепләр китте. Күзеннән яшьләр чыкты. Ничек сиңа әле һаман халык артисты түгел, атказангана бирәләр шулай дип кенә әйтеп куйды. Йөрәккә кирип китте. Әйтәм, мин монысына да риза. Георгий абый, алдыңа күзеңә, йөрәгеңә авыр алмайлы дидем дә, артыннан сыйпап куйдым тегене. Ой, син зурда кеше икән. Ой, психолог икән син дип, Георгий абый мине менә карый торгандыр ул мине. Мин инде группага җибәрдем, алар карый. Мин аны бик хөрмәт итәм. Ул көрәшеннән менталитетын, сүзен, үзенең әйберен күтәргән кеше. Георгий абый бик кеше җырчы. Рәхмәт аңа. Шул вакытта мине сыйпады да, карточкаларга төштек без анда. Рәхмәт аңа. Алай дип әйткәнчә, ну миңа уже халык артисты биреп куйды. Шамил әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә тапшыруыбызга килеп, менә шундый эчтәлекле, матур әңгәмә кырганыгыз өчен. Сезгә киләчәктә дә сәламәтлек, иҗат уңышлар телибез. Әле белүемчә сез барыбер эстрада өлкәсендә иҗат итәсез, чыгышлар ясыйсыз. Һәм инде бирсен Ходай киләчәктә сезнең Татарстанның халык артисты исеме белән котларга да язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Мин бик шатмын чакырганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт.